Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда фикер тапшыруы. Без әлеге студияда үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес, ике фикер. Ә калган нәтиҗәсе тапшыру дәвамында билгеле булыр, иншаллах. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дини фикерне тәкъдим итә тапшырубызның даими дини эксперты, мәркәзебезнең рахматуллах мәчет имам хатыбы Рустам хәзрәт Ясавиев. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Дөнья фикерен тәүге мәртәбә тәкъдим итә. Танылган шоумен, юмор стасы, Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров. Хәерле көн, Данир. Хәерле көн. Без инде тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккәнбез, хөрмәтле хәзрәт, хөрмәтле Данир, кәефләрегез ничек? Данир, елмайып та торасың, рәхим ит. Аллаһка шөкер. Әле менә синең белән сөйләшкәч тагын да әйбәтләнде. Күпме күпме мәгълүмат син белдең, күпме мәгълүмат мин белдем. Барысы да яхшы, иң мөһиме исән-сау. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Данир, дини телеканалның мөхите нинди? Күп кеше әйтә, менә тынычланам монда килгәч дигән сыман. Синең күңелеңдә тынычлык бармы хәзер? Аллаһка шөкер, әйе. Менә синең белән очрашкач та күптән әле хәзрәтне көткән арада да бит әле күптән аралашабыз диярсең, сөйләшеп киттек. Үзең бик теге әдәплелекнең оясы дияр идем сөйләшүләр. Шулай итә ялла. Хәзрәттән дә ниндидер менә тынычлык бер көле дип әйтимме? Субханаллаһ. Әйбәт барсы да, Аллаһка шөкер. Хәзрәтебез Янәшәдә Данир Сабиров утыра. Сезнең кәефләрегез ничек? Алхамдулиллаһ. Аллаһның биргәне зур нигъмәтләр белән тулы. Дөньяда шатланып, шөкер дип яшәсәң, иң мөһиме шул инде. Амин. Хәзрәтебез мең еллык мәдрәсәдә дә шәкертләребезгә белем бирә. Рәхмәтуллаһ мәчетен искиткеч мәчет гөрләтеп алып баралар. Рәхмәт хәзрәт башкарган мөһим вазифагыз өчен. Әбә шушындый Аллаһка шөкер, әлхәмдүлиллаһ дигән ноктада тапшыруыбызны тәүге кызык танышу өлешенә күчик әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, танышу өлешендә фикердәш янәшә утырган фикердәшенең эш тармагына үз фикерен белдереп китәргә тиеш. Хөрмәтле Данир, янәшәңдә мөхтәрәм хәзрәтебез Рөстәм хәзрәт Ясавиев утыра. Данир Сабировны бүгенге көндә дингә булган мөнәсәбәте нинди икән, җавап биреп китмәсеңме? Дингә карашларым минем уңай, Аллаһка шөкер, бик соң килсәм дә, үзем инде 30 яшемә хәтле, хәзер миңа 37, мин дөрестән диннең ул инде үзе бер зур юнәлеш диярем инде динне. Аны ул фән кебек бит инде өйрәнергә дә өйрәнергә. Алай да мин бала чакта әти әнием дә теге дини кешеләр түгел. Әби бабай Үзбәкстан яклап бар. Тик аларны мин күрмәдем. Әби бабайны әнинең әти әнисе инде алар совет заманасы шырыр кешеләре, алар да атеистлар иде инде. Тик менә тормыш шулай китерде инде минем 30 яшемдә шулай күңел төшенкелегенә бирелеп, Ходай үзе ничектер китерде мәчеткә. 30 яшемдә инде мин беренче тапкыр менә шул намазга бастым, өйрәндем. Теге үзем дөресен әйтәм, мине 5 намазда булмасам да, Аллаһка шөкер, теге әби бабайлар әйтмешли, һәр иртән торып Ходайга рәхмәтемне белдереп, белгәннәремне укыйм. Һәм инде җомга көнне калдырмаска тырышам инде җомга хатбасын. Рәхмәт Данир белдергән җавабың өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәдә танылган юмор стасы, шоумен Данир Сабиров утыра. Мәзәк, көлке юнәлешенә мөнәсәбәтегез нинди икән? Рәхим итеп җавап биреп китмәссезме? Алхамдулиллаһ, вассалату вассаляму аля расулиллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям. Әйе, дин қойғыдан, хәсіреттен, бойық күңілден ғана тұрмай, білгілі. Дин өзі бір ешәуірі ұшы болғаш, анда енді шояру да бар, анда енді елмайы, күлі де бар. Лекен, әр нәрсенің шеге болған шекілі, мұнда да енді айырын бір шек бар, білгілі. Хәм Пәйғамбәріміз, саллаллаһу алейхи ва саллям, сөйлешкенде елмайып сөйлеше тұрған болған. Гәрчә Пәйғамбәріміз, саллаллаһу алейхи ва саллям, башқалар шекілі қышқырып күле алмаса да, әбет, аның неқадар қойғылы, хәсрәтле тормыш узганлыгын күз алдына китерсәк, аның кычкырып көлә алмавы ул бер гадәти нәрсәдер инде. Елмайган һәм елмаю ул садака дип әйтеп калдырган. Ягъни елмайып йөрегез бер-берегезгә, елмаю бүләк итегез дия торган булган.
Танышып киттек, рәхмәт хәзрәт, рәхмәт Данир, ә хәзер акрын гына тапшыруыбызның төп өлешенә фикерләшү өлешен аяк басыйк әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, бүгенге тапшыруга мин тема итеп күрше хакы темасын сайладым. Үтә дә мөһим тема, дини фикер өчен дә, үтә дә мөһим тема, дөньяви фикер өчен дә. Данир әле синең күптән түгел генә бер мөһим тарихында булды. Теләсәң үзең сөйләрсең. Мин аңа төртүлмим әлегә. Беренче сорауны рәхим итеп сиңа бирим әле. Данир, кешенең бәхете яхшы күршедә, тыңлаучан атта һәм иркен торакта диелә бер хәдистә. Күршеләрегез белән дус яшисезме? Шуннан башлап җибәрик әле. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер, мин шәһәребезнең үзәгендә урнашкан бер авылында яшим дип әйтәм инде мин һәр вакытта. Һәм бездә шундый үзенчәлекле авыл дип әйтик, чөнки төрле кешеләр бик байларда, минем кебек урта хәлләрдә, минем кебекләрдә фәкыйр дип әйтәсем килми инде. Мөмкинлекләре бик булмаган, элек шушында төпләнеп калганнар да инде һаман да дәвам итәр. Безнең авылда күрә аласың, мәсәлән, анда шундый кыйммәтле 3-4 этажлы коттедж тора. И янында бәләкәй генә бер авыл. Авыл йорты, әйе. Аннан соң тагын анда шундый берәр тагын асабняк дип әйтегене, и тагын шундый авыл йорты. Һәм шуны соң әйтим әле, кызларым белән без менә Сәпиттә йөрим инде мен. Ике кызымның да дөньяга менә ике караш бар орда. Олы кызым Мәрьям, кызым Мәйләм, сиңа иң ошаган йортны инде дидем инде. Оларга бары шундый бер матур Сафкусым, салонға бір асабняк бар матур шыннан да инде. Анда газоннар киселген, теге матур шыннан. Мына бу әтиде, мына мен киләчәк дәй. Мына мөмкинлек булса, насыйп итсә дигәндәй шушындый йортта яшәргә. Кеше кыз белән чыгабыз. Ә бар бездә шундый матур бер авыл йорты, ул әлдә һәр елны аны хуҗалары буйлар. Ул татар йортлары матур бит инде ул теге Қима, рәшәткә генә, чәчәкләр үсеп тора. Шулай ук матур. Агач, капка. Кеше кызым минем әле рәсем ясарга ярата. Әти ди, менә ул асабнякларга күрсәтмәй. Менә бу йорт матур. Маша и медведь мультигындагы кебек ди. Үземнең күршеләремә килгәндә инде, мин аңладым нигә бу теманы сез теге алдыгыз һәм мине чакырдыгыз. Шушы күршем яну сәбәпле инде минем бер көндә 18 октябрь көнне күршем Ирек абый бер нәрсәсез калды һәм шунда инде мин үзеннән үзе ул шулай ук ул миңа килеп кергәч тә Данир йортсыз калдым бер нәрсәм дә калмады мин кайгырма Ирек абый булышам дип Аллаһка шөкер менә бүген көндә хәзер стеналары күтәрелеп килә. Әлмәсегә килгәндә дә бу монда инде зур рәхмәт әйтергә кирәк язылучыларыма, халкыбызга. Монда инде мин бары тик оештыручы гына. Шулай да менә ике як күршем дә Аллаһка шөкер. Сул яктан Марат абый да, Гали генә абзый һәм һәм Ирек абый да гомер буе безнең мөнәсәбәтләр күршеләрчә. Хәзрәтебез, ни өчен күрше хакы Аллаһ хакы диелгән икән? Барыбызны да борчыган сорау, рәхим итеп җавап биреп китмәсез микән? Әйе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең күршеләр турында әйткән хәдисләре бар. Шуларның берсе: "Мән кана юмину биллаһи вәл яумил ахире фала юзи джараху". Ягъни кемдә кем Аллаһка һәм ахирәт көненә иман китергән булса, ул күршесенә һич зыян салмасын. Менә карагыз, безнең халык моны белгән һәм моннан курыккан. Безнең халык күрше белән, димәк, ызгыш талашка кермәгән гомер бакый. Ата-бабаларыбыз күршеләр белән ничек тә булса тату, дус, матур мөгамәлә кылырга тырышканнар. Авыр хәл булса инде үзенең соңгы, димәк, эш коралында, акчасында кый вакытта кызганмаганнар, ризыгын кертеп бирә торган булганнар. Мәсәлән, мин үзебезнең бала чагыбызны хәтерлим. Безнең әни нәрсә булса да пешерә торган булса, кичкенә вакытыбызда беренче булып без күрше Зәйтүнә апага кертә торган идек. Зәйтүнә апабыз нәрсәләр пешерсә, безгә шул тәмле бердән бер тәлинкә тутырып алып чыга торган иде.
Ягъни менә шул беренче пешергән ризыгыңны да күрше белән уртаклашу гадәте бар иде безнең авылда. Безнең инде Әгерҗе районы Салагыш авылы бик матур төбәк, бик халыкның хәер хаклы булган төбәге дип әйтер идем, алхамдулилла. Менә шундый матур гадәтләр булган элегелектән. Хәзрәт белдергән җавабыгыз өчен. Данир, бакчадагы кабак нәтиҗәдә кемнеке булып чыкканы ике күрше арасында әлегә кадәр билгеле түгел, тик билгеле шен күрше туганың кебек якын кеше ул. Күршегезгә еш ярдәм итәсезме? Көндәлек тормышта капка төбенә чыккач, нәрсәдер эшләгәндә шәһәрдә бармы ярдәм итешү? Сез бик яхшы мөнәсәбәттә яшисез, Марат абый белән дә, Ирек абый белән дә дидең. Бу иң зур ярдәм беренче шушы күршемнең кыен вакытында ярдәм итүем иде. Әйе, бер нәрсәсе калгач, теге аның болай да иске авыл йорты иде инде аның. Аннан соң теге урыслар әйтмешли, Плюшкин иде ул. Бөтен әйберен рәттән җәйде инде. Мен әйтәм, Ирек абый, свалка бит инде монда инде. Юк-юк, кирәге була. Ну, икенче яхшы ягы бар, нинди шереп кирәк. Нәрсә сорап керсәң дә, күршемдә бар иде минем. Аннан соң үзем бит инде гел гастрольда. Ирек абый теге пышак үткәннәргә дисеңме, торба тыгаламы, нәрсә бу гел ярдәм итеп торды гел. Күшенгәннән бирле инде, мин ул йортка күшенгәннән бирле суын да бирде, утын да бирде. Менә шу яхшылыклары инде үзенә кире кайтты дисәм була инде. Һәм әле мин генә түгел, авыл да бит, авыл халкы да. Чөнки бер кемгә бер кайчан да каршы килмәде ул. Аның бик күп станоклары иде. Үзе кулга ұстайды, ғұмыр өзі сантехник болып жүрген. Тұрбаны қысқартырға ма, нәрсе ұзынайтырға ма, кесірге ма, сүтірге ма дегенде, аның бүтін құралылары бар еді, бір кімге қаршы келмейді ол шошындай. Меніңа хатта сахна декорацияларын ясарға керек болғанда да, мен тіге Ирек абай аңлата, мен бетте сахна декорациясы ясаған кішіті ол, абзай мәйтем сен болдырасың да, мен ясайды да, мәйтем көпме бола? Көпме бересің шул қадар бола? Нәйме? Менә шундый кеше иде. Нәйме, шундый кеше иде. Мин аны барыбер өлешенә төшкән көмешеннән калдырганым булмады. Алай да, буя күршеләр белән дә шулай калдыга шөкер тиген. Аларның да, Марат абыйның да, мәсәлән, кар катырак ява икән инде, мин үземнең нине биреп торам инде тиге. Кар ыргыта торган җайланманы дип трактор үтеп китте, мәсәлән, Марат абый әйтә инде, Данир, мин монда менә шулай ук ярдәм бит. Менә трактористны туттым әле анда. Әйдә, синең ишек алдында күрәтикме? Менә шуны кушын кадәр, мәсәлән, бәя була ди инде. Мин әйтәм, "Сөй Марат абый биреп тор." Ни? Бу менә бу шулай ук бит инде теге. Күршеңә карата бары бер түгел дигән әйбер. Теге безнең бар әле тагын бик хәлле кешеләр, ну, алар белән минем дөньяга караш дип әйтим мин теге башка чаралар берсендә миңа айда ди асфальт җәйк монда бүтән хәлле кеше юк без генә эшли алабыз моны дип тукта җегетләрме әйтәм вакыты җитәр әле дип ул бит менә дөньяны ише китереп куя аны аңламассың мәсәлән миндә кунакта бер дустым булды ул үзенең поселогына керткән юл асфальт һәм миңа сөйли, Данир, ник берсе килеп рәхмәт әйтсен дим. Юк, бездә дә инде берсеннән берсе бай хәлле кешеләр дә инде. Ну, беләләр бит дә инде, кем эшләгәнне, килеп бер рәхмәт әйтсәләр күңелем булар иде. Әй, шул. Ә безнең менә булды шундый хәлләр. Ике егет, наш асфальт җәябез дигән егет. Мен әйтәм, егетләр, минем андый мөмкинлегем юк Курамбага асфальтка бирергә, мен әйтәм дигәндә. Булар тора-бара асфальт җәймәде, асфальтлы кружка гына җәйде. Ну, югыйсә мин әйткән, егетләр, булыр мөмкинлек, Алла берсә, монда менә яхшы кешесе очрап, мин әйтәм, хөкүмәт кертәчәк монда. Ой, хөкүмәт кашан кертә әле, тегесе бусы, әлен тегән. Ну, шушы дустымны тыңлаганнан соң мин барып, буларга шушы асфальтлы кружка өчендә рәхмәт әйтәсем килде. Бардым да, әтисе чыкты, бу егетнең инде, мин әйтәм, исәнмесез? Мен әйтәм, артист, шушы-шушы урамнан. Теге асфальт җәйергә акча бирмәгән инде. Җир тишегенә төшеп китердәй булдым бер анда. Ну, мен әйтәм, минем мөмкинлегем юк. Ну, алай да мен әйтәм, теге асфальт булмаса да, менә бит крошка китергәнсез дим инде. Шуңа рәхмәтлем мин сезгә
Дидем инде. Нәрсәгә миңа синең рәхмәтеңди? Рәхмәтең ки, анна малай чыкты, мәйтә малайына да инде шул ни, ну, шынлыкта инде мин ник барып рәхмәт әйткәнемә үкендем дип әйтәм. Тегесенә дә рәхмәт дигәнем, ул миңа шундый генә: "А ладно. Пользуйся", диге менә. Патша куша бит үзенә диге. Ни? Зур эшләгән диярсең инде. Пользуйся дип кенә җибәрдем. Мин инде кире этем белән әйбәт инде йөртергә чыккан кире этем белән кайтып киттем. Ну, менә дөньялар тора бара. Ничек китереп куйды шушы бер түрәбезнең әнисенең туған көнін алып бардым мен, әйбәт кенә үтті бәйрәм, һәм шушы түрәбез миңа қарата сұрауларың бармы ди, мен үти аларлық дейді. Мәйтәм олай юқ, мүмкін болса, мәйтәм біздің қаршыдағына анда коррекционный мәктеп балалар. Бәлки шуның белән бәйләп микән дип инде менә бездә юллар нашар мен әйтәм. Казан үзәгендә булса да юллар ни? Юл керсә, тагын да әйбәтрәк булар иде дидем инде. Менә Ходайның теге Аллаһның шөкер дигән шәһәр күрәсең, насыйп иткән вакыт насыйп булды миңа. Менә шушы бер сөйләшү шул бер айдан соң безгә ни асфальтта керде. Һәм Ходайның рәхмәте, ул асфальт минем туп-туруга үтеп китәргә тиеш иде. Шул ук гади эшче егетләр шушы компанияның шалтыраттылар миңа: "Данир абый, сез монда яшисез..." Мин үзем Сибирдә концертларда. "Данир абый, сез монда яшисез икән. Әйдәгез, ди, без сезгә, ди, ни, капка төбенә кадәр асфальтны ясыйбыз, ди, инде." Ой, егетләр, әйтәм, әйбәт булар, күпманда мин әйтәм, түләү буенча. "Данир абый, ни түләү инде, без моны ясарга тиеш түгел. Ну, безнең аннан кала, моннан кала, шуны калган калдык." Ну, шулай ук бит, менә бу халыкның рәхмәте һәм хөрмәте бит үзенә карата. Мин сөендем, әлбәттә, мин үзем дә сорап алмадым. Һәм ни? Әле кирәк бит, теге бай җегетләрнең кереп китә торган ягын менә борылышка кадәр ровно минем каршыдан әйбәт асфальт үтә, минем күршеләрем ягыннан үтә дә, аннан китә инде шул әйбәт теге ни? Асфальтны крошкалап әйтәгән. Үзләре бит алар салык дигәннәр ясап. И менә вакыт үтте, бу җегет миңа килеп әйтте: "А чё, сколько отдал там за дорога, то, что тебе так сделал." Мен әйтті, мен әжегетлер, мен әйтім, бүтін әйбір ны оқшаға ғына нетірге ярамай. Әлбәттә әйтігі оқша да керек, оқшасыз да болмай. Тек мен қой бір уақыт бары бір өзімнің, неше әйтім руша, авторитет деп әйтімі саңайды. Мен әндай әйбірлерді әйтігі оңлашу, сөйләшу насып болды бит тұра бара бары бірді. Менә тормыш менә шулай китереп куя алмый сетермен. Рәхмәт, Данир, тере мисалларың өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, күрше авылның күркәсе үз авылыңның үрдәге дип татар халык мәкале. Хәзрәт, күршеләр белән без нинди мөнәсәбәттә яшәргә тиеш, бераз өйрәтеп китмәсезме дини нуктадан? Хәзер сөйләргә була инде, ләкин тормышта без еш кына сөйләгәннән киресен күрәбез. Баягына әйтелгән мисаллардан да чыгып, шуннан да булай тиеш билгеле изгелекле, хәйер хаклы, димәк, бары тик файда, шатлык, сөенеч китерә торган гына күрше булу хәерле. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хатыны Гайшаны сораган вакытта: "Кайсы күршебезне беренче урынга куярга соң?" дигәндә, "Кайсының ишеге якынрак, шунысы" диде. "Кайсының ишеге якынрак, шуның хакы зуррак булыр" дигәнне әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм башка бер урында китерелә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям: "Җәбраил фәрештә, Җәбраил алейһиссалам үзе миңа шулкадәр күп сөйләде күрше хакы турында. Мин инде уйлый башладым, күршеләремне варисларым исемлегенә кертә икән" дипте. Варисларга малай керә, балалар керә, малайлар, кызлар, әйтик, хатын, җәмәгатьләр, гаилә әһелләре, күршеләр бер карагында бөтенләй шит бит инде. Ләкин алар да ди, сиңа якын икәнлекне аңлатырга теләп күрәсең. Җәбраил алейһиссалам шул кадәр күп итеп сөйләде ди. Һәм динебездә билгеле, безнең ата-бабаларыбыз, димәк, яхшылыкны эшләргә тырышканнар. Һәм халык телендә бар бит ди: "Күршең үзеңнән байрак булсын" дигән сүз. Синекен урламас. Синекенә кагылмас. Әйе, ул зур сөенеч, зур бәхеттер инде ул, димәк. Күршеләрең яхшы булса, тыныч булса, сине игеулемәсә, гел синең белән талашка, ызгышка
килмәсә димәк, янамаса, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тынычлыктан, иминлектән аермасын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, Азарат. Күршенең теле шышты, бәләсе безгә төште, бер-берсе белән аралашмый торган күршеләрне Данир ничек дуслаштырырга? Формулаң, мастер-классың бармы? Мастер-классым юк, алай теге дуслаштырган вакытлар булмады. Тик монда кешенең үзеннән тора инде. Үзеннән инде, бәлки. Үзеннән мөнәсәбәтеннән шуны гына әйтәләр, менә безнең бит инде ирек абыйның шундый ярый аңлатырган апа, ирек абыйның менә уянды инде күршем. Анда әле тагын бер участокта әле шулай сабаннар бит инде, ике йорт бик якын булды инде. Ул йортта алар җәй көне генә нитәләр. Мунчага киләләр, шундый дачка да тоталар. Һәм шушы күршемнең дә йорты янды, күршедән китте инде. И менә шушы апаның да янды бит инде мунчасында. Иске генә мунча, иске генә йорты инде. Аннан миңа шалтыратты ул Данир ди, менә без инде күрәбез ничек син иреккә булышканыңны ди инде. Мен әйтәм, апа, ирек абый белән бит инде без сезнең белән бит инде якын мөнәсәбәттә түгел идек ди. Ирек абый бик яхшы беләм ди инде. Но безнең хәзер мөмкинлегебез юк, без ди инде менә ирекне судка бирәбез ди инде. Мен әйтәм, мин апа, мен әйтәм, менә шунда кешенең кем икәне күренә инде ди инде. Монда сезнең карамакта мен әйтәм, мин кермим. Ул чыга ала иде, пожалуйста, минем идем де, анда любой разитка, зарядка телефонда янып кита ала иде. Шулай бит инде. Аны беркем белми. Сездән дә чыга ала ул. Ирек абыйның йортыннан чыккан инде күрәсең. Менә шушындый вакытта шулай итеп мен апа, мен әйтәм, мин хәзер ике йорт күтәрә алмыйм. Тик дөрес аңлагыз, мен әйтәм, минем зур ярдәм булыр. Без сезнең дә менә чистарткан, ул бит пожардан соң бетен үзең беләсең. Отыда шип-шиста итеп калдырачакмын, мен әйтәм, сезнең нигезендә. Әгәр дә мин әйтәм, ни шундый итеге тәкәбер ни булсам, һәм ирек абыйның гына урынын чистартып куярын дип, менә шулай аңлаттым мин ди. Ул апа инде безнең дә әйе, анда яшәмәсәк тә, анда безнең мебельләребез бардыр. Ну, мәшә хаман нитә инде. Ну, мин үземнең фикерен әйтеп бирдем инде барыбер. Мен әйтәм, иң менә зур ярдәм шулай чистартып бирә алабыз сезгә дим. Ачуланмагыз. Һәм Аллага шөкер шушы апа, мин инде уйлаган идем теге мөнәсәбәтләр начарланыр дип. Без теге болай да аның белән бик алар белән аралашкан юк. Алар сирәк балалар күрешмейт дигәндәй. Юк, тора-бара әле концертыма килде шушы апа. Концертыма килде. Ай, мен әйтәм, хәзер нәрсә әйтер булдым инде. Теге әйтер хәзер ни? Менә без дә бар идек. Менә безне беркемгә дә җиткермәде Данир. Юк, киресенчә, Данирга зур рәхмәт. Теге Аллага шөкер, теге мин анда урамнарны чистарттырды, мин үзебезнең яшәгән мөмкинлеге булган чәйне, агачларны шушы бөтен әйберләрне санап китеп яшәгән җирне гел бакча әйтеп дип инде. Үзе дә аңлатты инде, иреккә булышканың өчен зур рәхмәт дип менә әйтеп китте инде. Но мин борчылган идем шушы апа барыбер да теге ирек абыйны судка биреп, нитеп олыга китер деп. Ул әле ирек абыйның менә абыйсының тормыш иптәше булып чыга инде. Мин инде анда керәсем килмәде, мин анда кермим дә, но менә шушында әйтәм, барыбер ничектер мастер-класс дедек бит. Әйе, менә слаштыру булмады инде, но мин менә үз фикеремне әйтеп бирдем аңа инде. Бирсәгез бирегез дип нитмәделәр. Рәхмәт. Рәхмәт Данир әлеге җавабың өчен. Хәзрәтебез, белмәгән мен күршемне, ул шундый ипле икән, бакчам саклый алмадым, үзем гаепле икән дигән Муса Җәлил күршеләр шигырендә. Хәзрәт, үпкәләшеп аралашмый йөргән күршеләргә нинди киңәшегез бар? Без әйтә алмыйбыз Аллаһ каршында иң зур изгелегебез нинди икәнен. Бәлки үзеңне җиңә алып, җиңеп, тәкәбирләнмичә, хәйер хаклы булып, беренче булып кул биреп исәнләшүең. Бәлки Аллаһ каршында бик зур дәрәҗәгә ия булган изгелек булыр кыямәт көндә. Бу изгелек авыр килен мизанда иншааллах. Шуңа күрә кешене бит ямсызлык белән, явызлык белән тәрбия кылып булмый, яхшылык белән тәрбия кылып була. Һәм яхшылык онтыла дип әйтүчеләр бар барын. Ләкин әдәм бала, һәр әдәм баласына намус, вөҗдан дигән төшенчә хас. Бүген булмаса, иртәгә
шул намуса аны кимерә башлый йөрәген. Ул исенә төшерә башлый үзенә фәлән вакытта яхшылык эшләгән, авыр вакытта ярдәм иткән бер кешенең изгелеген. Исенә төшерә башлый, карале, башкалар берсе дә бер килмәгәндә, берсе бер хәлне белмәгәндә, башкалар бөтенсе ташлаган вакытта, менә шушы кеше генә миңа бит ярдәм кулын сузган иде дип, ул инде уйлы, фикерле адам баласы бит инде. Шуңа күрә яхшылык белән тәрбия кылып була, иншалла, үзгәртеп була, дине без гел яхшылыкка йөрәтә инде. Яхшы булырга кирәк инде, хәзер вакыт күршеләргә. Абзар сатып алма, күрше сатып алды халкыбыз. Хәзрәт ни өчен авылда күршеләр туган дәрәҗәсендә, ә менә шәһәрдә әйтеп киттек, күршеләр еш кына бер-берсенә ишек ташмыйлар. Дим бу турыда нәрсә уйлый икән? Элек-электән безнең авыл тормышы мәхәллә рәвешендә хөкем сөргән. Ләкин шәһәрдә дә мәчетләрне карасак, әгәр дә мәчеткә йөрүче абзыйлар, җигитләр, ирләр әйтик, үзара аралашып алар туганнар шикелле җылы мөгамәләдә. Без моңа игътибар итәбез һәм ауылдагы булган җыллык мәчетләрдә бу саклана. Алхамдулилла. Без моңа бик шатланабыз. Ә инде мәчеттән чыгып, тирә-якка таралу белән бераз салкынлык сизелә билгеле. Салкынлык сизелә, һәр кешенең үз дөньясы, һәр кешенең үз пишмагы дигән кебек. Һәр кеше үз пишмагында кошып ята күрәсең инде һәм аралашу шикләнгән. Һәм тагын берсе бардыр, бәлки кеше байыган саен аның кыймасы да бигәя инде. Байыган саен. Аралаша торган кешеләр дә кими торгандыр бәлки. Шуңа күрә бу мәсьәлә дә бар. Элек-электән безнең ислам дине мәхәллә белән яшәгәнгә күрә, ата-бабаларыбыз белгәннәр, хәтта шәһәр җирлегендә дә кайда ким яши, кемнең гаиләсе ничек, кайсы гаилә белән туганлашырга була, кайсы белән туганлашу хәерле түгел. Аны ачыклап белә торган булганнар һәм халык җумгага йөргән. Җумга сүзе җәмәгать сүзе белән тамырдаш бит инде, җыелу дигән аңлата. Шуңа күрә халкыбыз элек-электән җыелып, тупланып яшәгән һәм туплана җыелуы мәчеттә булган инде. Рәхмәт хәзрәт, рәхмәт Данир. Акрын гына күрше хакы темасын ябабыз. Һәм белдергән фикерләрегез өчен рәхмәт әйтеп, тапшыруыбызның тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешен аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлеше менә булайрак башкарыла. Хөрмәтле фикердәш, янәшә утырган фикердәшенә аның эш тармагына бәйләп, яки бүгенге күрше хакы темасыннан чыгып, күңелен борчыбергә бер сорауны бирергә тиеш. Хөрмәтле Данир, янәшәңдә иң мөхтәрәм хәзрәтләребезнең берсе Рөстәм хәзрәт Ясәвиев, нинди сорау сине борчый? Рәхим ит. Менә Рөстәм хәзрәтнең әйе фикерендә ишетеп китәсем килә. Мин инде үзем бала чакта көрәш белән шөгыльләндем. Милли көрәш белән. Татарстан беренчелегендә алган вакытлар булды, гөрләп торган чаклар дигәндәй. Яш үсмер чакта ук киттем инде мин аны. Тик безнең ишетеп беләсездер, бер Руслан Нургалиев исемле бер бик көчле көрәшчебез инде. Актаныш егете, заслуженный мастер спорта. Менә ул хәзер минем көрәшчеләр турында бик матур җырым чыкты. Мин дусларыма язып җибәрдем инде. WhatsApp аркылы шушы җырны инде. Шушындай егетләр тыңлагыз әле әйтәм. Шунда Руслан миңа инде Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, Данир кардаш, менә телим сиңа да бу юлдан, бу начар эшеңнән дип әйтик инде, гөнаһлы эшеңнән китергә безнең Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям пәйгамбәребез бер кайчан да җырламаган. Тавыш бирелгән бары тик азан әйтер өчен генә. Шуңа күрә җырыңны тыңлап та тормадым. Һәм син дә башка юнәлешкә китерсең диебрәк. Менә шундый сүз әйтте инде ул миңа. Мин аны тыңлаганнан соң килдем шундый фикергә, моңа бер нәрсә аңлатып торырга кирәк түгел. Ул, ну, үз нәтиҗәсен ясаган. Ну, аңа карамастан безнең бездә инде барыбер халык моңнары бар, халык җырлары бар. Сәнгать гомер-гомергә булган бөтен халыкта да. Шуңа күрә сезнең менә шулай җырлауга карата дини яктан бармы фикерегез? Нәрсә диярсез? Җәмәгать бар. Гавам халкы. Бар дингә кергән, гыйлем ала торган шәхесләр, безнең аларны шәкертләр дип йөртәбез. Шәкертләргә мәдрәсәдә аңлаткан вакытта
Мин аңлатам Коръандагы аятны. Җир хакындагы безнең мәсәптәге булган хөкемне, шәригат хөкемне аңлатам. Ләкин гавам халкына моны әле тулысынча аңлатуның файдасы әллә ни түгел. Ни өчен? Чөнки гавам халкы моңа әзерлеге юк. Һәм шәкертләргә аңлаткан кебек аңлатсаң, гавам халкы фақат ношар комментарийлар язып, ношар фикерләр яз бәхәскә фәләнгә керергә мөмкин. Риза Фәхретдингә язалар Шура журналына революцияга кадәр сорау язалар. Әйтегез әле, ирләр үзара сәлам бирергә тиеш булган кебек, хатын-кызлар да үзара исләшергә тиештер бит инде дип. Бу нинди хөкем шәригатьтә дигәч, Риза Фәхретдин әйтә, әйе, бу шәригатьтә бар ди. Ләкин иң куркыныч әйбер бу түгел ди. Бар ди халык арасында әйтик, Европада булсын, башка төбәкләрдә булсын, күренгән эволюцияны без күрәбез кешелектә ди. Шул эволюцияда безнең динебезгә, безнең өмметебезгә зыян китерердәй күренешләр күп дип әйтә. Шуңа күрә бу җир турында килгәндә, әйе, бу шактый озак сөйли торган мәсьәлә. Шәхсән, мәсәлән, мин балаларымның җырчы булуын теләмәс идем. Үземә кагылса, мәсәлән, кемдер үз эшендә җырлап, көйләп йөри икән, монда иншалла берне зыян булмас. Кемдер, мәсәлән, әйтик, болында бер көтүче, ялгыз бичара, акылдан яза инде, әгәр дә сөйләшер кешесе юк. Нәрсә эшләсен? Ул ниндидер моңны җырлап, ниндидер авазлар әйтеп йөри икән. Моны иншалла берни куркыныч юк, дин күзлегеннән караганда. Күп галимнәребез фикеренчә җир харам дип әйтелә. Шуңа күрә бу көрәшченең мин фикерен аңлыйм. Әйе, ләкин без моның харам икәнлеген мәдрәсәдә сөйлибез. Диндә инде шактый үсеш алган, шактый эшкәре кергән егетләргә, кызларга, апа-абызларга аңлатабыз. Әйе. Кемдер бүген көндә намазга басып килә әле, әле уразага кермәгән, әле беренче адымнарын атлаган, аның белән мондай кырыс сорауларга мөгамәлә кылу ул бәхәс кенә уята. Моның бер файдасы юк. Әйе, файдасы юк. Әйе, концертларга йөрисез мәсәлән, бер артистка барып концерт карыйсызмы? Юк, концертларга йөрмим. Дигән күңел бушлыгы юкмы дигәндә, Коръан укыганда Кунышлы кадәр тула, дин тарихын укыган вакытта, пәйгамбәребез белән бәйле булган тарихны укыган вакытта, безгә беренде кино фәлән кызыксындырмый. Спектакль, сәнгать кирәкме, аның кирәге калмый. Яны шул кадәр син тулы, йөрәгең тулы, дөньяда яшисең, алхамдулилла, шуның белән тынычлык, иминлек табасың, сиңа комфортлы, димәк, сиңа тормышың тыныч, имин, һәм хаҗәтен күрмәйсең. Һәм кемдәдер Кемгә нәрсә бит шулай. Кемгәдер ул халат беренче елдан килә, мәсәлән, кемдер әйтик. Шөкер бу мәсьәләдә бәхәс куертуның без мәгънәсен күрмибез. Һәр нәрсәнең үз вакытыдыр инде, күрәсең. Не искә төште бер катыгына хәзрәт инде ул Салават абыйның йорты янында мәчет бар инде. Шунда җомгадан чыгып киләбез дә Салават абыйны күрергә хәзрәт. Салават абый, Салават! Син кайчан мәчеткә йөри башлыйсың? Сатырда. Син газетка йөри башлаган. Утырда кайтып китте. Шул кебек. Ярар хәзрәт, әйдәгез сезнең дә сорауны ишетәм. Монда иң мөһиме әйтәм бит, мин узган тапшырулар берсендә дә әйттем. Безнең татар егетләре, татар кызлары кайсыгына һөнәр иясе булса да, намазга баса икән, ураза тота икән, ниндидер изгелек башкара икән, хош кыла икән, без шатланабыз, сөенәбез. Кара әле, бу егет яки бу кыз бала бит, кара әле, Аллаһның рәхмәтен эзләп бит, нәрсәдер эшли. Инде аның күңелен сүндермәскә тиге башына сора кирәкме, нишләп фәлән, нишләп тегеле, нишләп болай тиге. Шуңа күрә бер диндә җай дигән нәрсә бар инде, барыбер күпмедер. Минем сорауга килгәндә, ике соравым бар. Мин бер тапшыруда шигырь тыңларга яратуымны әйткән идем инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям кайбер шагыйрьләрне зурлаган һәм кайбер шигырьләрдә хикмәт бар дип әйткән. Һәм шундый хикмәтле шигырьләрне ишетеп, билгеле, анда инде күңел шатлана.
тагын да рухланып китәсең. Менә шундый берәр шигырь ишетсәк иде Данир тарафыннан. Икенчесе, колактагы алканың мәгънәсе нәрсәдә икән? Шул сорау килеп туды күңелдә. Рәхмәт хәзрәт, бик кызык сораулар. Данир, рәхмәт дип җавап биреп итәсеңме? Алка буенча инде ул стиль дип әйтик инде. Менә ошый миңа теге әйтик. Аны аңлаганы аңлый инде, аңламаганы аңламый шул ук. Безнең теге дини яктан белән мин ул ярамый. Аннан әни дә минем, ой, әни белән бәхәсләшкәннәр булды инде анда. Улым, кит инде сиңа фәлән, төгән кит инде әйтеп. Ярар инде әни мин әйтәм. Без менә бу ит минем теләк. Туйдырсам әйтәм, саламдарга тан битте. Моннан бер нәрсә дә үзгәрмәй бит инде мин әйтәм. Ә булай, нигә дигәннәргә мин әйтәм, күз тимәсен өчен. Менә бит шунда караганнар әле. Игътибар иткәннәр шуңа. Ә булай инде төрле халыкта төрле фикерләр инде шушы алка тагы буенчадан пираттар да тапкан, шәгәннәр дә тапкан дигәндә инде шуңа күрә бу инде чисто стиль ягыннан инде. Рәхим Данир, синнән бер шигырь көтәбез. Ул да булыр Әнгәм абый Атнабаевның мәсәлә шигыры. Һәм татулык булсын инде. Амин. Төрле фикерләр булуга карамастан. Әнгәм абыйның шундый матур шигыры бар. Син татар дип, син башкорт дип, әрләшмәйк туганнар. Бу халыклар гөбер бакый бергә тормыш корганнар. Татармы син, башкортмы син? Анда түгел мәсәлә. Татардан да башкорттан да урыс туа, вәт бәлә. Менә кайда мәсәлә дигән. Шуңа күрә иң мөһиме инде шушы телебез сакланган дигән фикерне әйтәсем килә. Кем булуыбызга карамастан, барыбер татар теле яшәсен, дини яклап та сакласыннар телебезне, сәнгать ягыннан да яшәсен үзебезнең туган телебез. Рәхмәт Данир. Җавабтан канәгать, мөхәммәтле хәзрәт. Аллаһ разы булсын. Бик матур сүзләр. Рәхмәт хәзрәт, рәхмәт Данир, бүгенге тапшыруга вакыт тапып килгәнегез өчен, белдергән тирән фикерләрегез өчен аерым рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге фикер тапшыруы чыгарылышын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез һәм кабаттан бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дини фикерне тәкъдим итте тапшыруыбызның даими дини эксперты, мәркәзебезнең Рәхмәтулла мәчете имам хатыбы Рөстәм хәзрәт Ясәвиев. Алла Тәгалә хәерле тынычлык, иминлекләр бирсен. Тормышыбыз матур булсын. Халкыбыз диндә тәүфикта игелек шафкатьтә матур итеп яши күрсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Дөньяви фикерне тәкъдим итте. Танылган юмор остасы, шоумен, Татарстанны атказанган артисты Данир Сабиров. Мин дә хәзрәт сүзләренә кушылам, шул исәнлек саулык барчабызга, күңел тынычлыгы. Дөньялары тыныч булып, күгебез аяз булсын. Рәхәткә шыдый алып, матур итеп яшәргә насыйп әйләсен. Аралашып туган телебезне саклап. Әбез сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.